الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Құрбан байрамы ең мөһим мұсылман байрамдарының бірі санала. Хаж тамамлануын білдірә, Зүлхиза айының 10 күнендә, ягъни урданнан һуң 70 тәүлек үткәз байрам ителә һәм 4 тәүлеккә һузыла. Быел ул көз мезгиленең тәү көненә тап килде. 1 сентябрь көне Калабыд мәсҗидләренә иртәмән халык агылды. Йола буенча ошо мәлдә курбан салына. Ул мусулман халыктары өчен шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек, рәхимлелек билдә санала. Гадәттә харак кәзенең тәкәһе, инәдия, тәү-хыйр курбанга китерелә. Әлбиттә бу хәрәкәт тик намаз укылганнан һуң гына ашырыла. Харак кәзә кәмендә 1 яшьлек булырга тиеш, 6-7 айлык бәрәндәрне дә курбан итәргә мөмкин. Тик улар зур булган. Хыйр малына кәмендә 2 яшь тулган булырга тиеш. Әгәр дә бу талап үтәлмәһә, салынган курбан кабул ителмәячәк. Бунан тыш курбан салуның башка талаптары ла бар. Мәсәлән, салына торган малдың күзе хуқыр булмавы, агзаларының түвәл булуы шарт. Уның кулагы яки койрыгының өстән бер өлешеннән артык кителгән булса, уны курбанга салырга ярамай. Гадәттә, бер баш харык яки кәзә фақат бер кеше, әдүя яки хыйр 7 кеше исемен салына ала. Курбанлык итенең өстән бер өлешен салучы үзе файдалана. Кардәш руына фәкыйрь итемнәргә өләшә. Уның итен хату харам булып санала. Был һәм башка булган талаптар үтәлһә, салынган хайван ысынмаганда курбан була. Әлбиттә, яшәшкә лә бәйле талаптар байтак. Мәсәлән, курбан гаете алдан йортты йыштырып, тәртип урынлаштыру байрамды каршылау шартларының бере. Бысрак йортка бер вакытта кот кунмай, ырыс килмәй. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһу, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллахил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһу, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллахил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһу, Аллаһу акбар. Мусулман халкын Сибай кала хакимияте башлыгы вазифаһын вакытлысы башкаручысы Айнур Фәдлетдин улы Идрисов дини байрамын котлап үтте һәм изге теләкләрен yetkirdi. Hörmәтле мусулман кадерләштәр, Курбан байрамы менән безне ихлас күңелдән тагы бер тапкыр котлайм. Һәр гаиләгә тынычлык, ут бәрәкәт, сәламәт тормыш һәм яхшы эшләргә уңышлар теләйм. Намаз тамамлангач, халык байрам хөрмәтенә әзерләнгән табынга сакырылды. Бында улар хәләл ризыктан авыз итте. Курбан салырга теләгәндәргә Тәкъва мәсҗиде янында уны һатып алырга ла мөмкинлеге булдырылды. Курбан байрамы исламдың күп ватлык мәдәниятенә юлаларды, мусулмандың иң яхшы сифаттарын, мехрибанлыкты, шәфкатьлелек һәм рәхмәтле булуды, рухи сафлыкка һәм камиллыкка ынтылышны сагылдыра. Ислам динен тотучылар өчен бу байрам көндәре рухи камиллык һәм мохтаҗлык кисерүчеләргә ла игътибар усыра.